Хәерле көн, мен Зилия Бахтиева һәм бүгенге безнең дәресебез безнең башкорт халык көйләренә, озын көйләребезгә арнала. Безнең озын көйләребез һәрбер йырсы кеше өчен нигез булып тора. Шуңа күрә һәр профессиональ йырсы озын көйдә йырларга тиеш дип уйлайм. Озын көйдә йырлагандан һуң уга барлык йырдар да еңел биреләсәк. Һәм бүгенге дәресебездә без катын-кызлар йырлай торган йырдарның береһен йырлап үтәсәкбез. Ул да булһа Сәлимәкәй дигән йыр. Бу йырда Буранбай Сәсән үзенең һөйгән яры Сәлимәкәй турында үзенең хис-тойгыларын һалып, ошо йырды сыгарган һәм һезгә рәхим итеп йырлап ишеттерәһем килә. Һәм миңа Курайда Рамил агай Коддосов ярдәм итәсәк. Шуның менән безнең дәресебез тамам. Был көйде, был йырды һез өйрәнегез һәм барыгызга уңышлар теләп калабыз.